Республика яшь галимдары бал корты һәркәләреннән зефир етештергән. Ул фабрикала сыгарылгандан сифаты буенча аерыла. Һаулык өстендә файдалы. Яңа төр продукция азык-түлек өлкәсендәге бар тикшерүләрдә лә уңышлы үткән. Әлеге вакытта галимдар башкорт зефирын патентлау өстендә эшләй. Азат Галиуллин дәвам итә. Чтобы у нас агар смог проявить свои свойства, связывающие, желирующие, мы его нагреваем и потом уже горячий сироп вливаем в зефирную массу. Шуңа катнашма билдәле бер температурала кайнатыла, тәвәл 7-8 градуска тикләме, кәм дә югарыла булырга тиеш түгел. Башкорт дәүләт аграр университетының 2нче курс магистрантының зефир әзерләүдә үз ысулы бар. Әлегә тиклем ул бер кайдала өйрәнелмәгән, гыйльми яктан да тикшерелмәгән. Шикәр урынына без бу пыльцаны кушабыз, чөнки анда бик күп шифалы матдәләр бар. Безнең зефирдә рецептурасында алма пюрасы, шуннан йомыртка агы, шикәр, ванилин, лимонный кислота һәм без әзерлибез шикәр белән агардан сироп. Зефир рецептында тапы бал корты йыган һәркәләр өстенлек итә. Улар гранулаларда тиешенчә вакылангасы катнашмага кушыла. Ул буласак продукция бер төстә булган өчен эшләнелә. Гомумән илдән төрле предприятие оешмаларына технологтар тап ошу югары уку йортында әзерләнә. Уку дәверендә студентлар азык-түлек өлкәһенә яңалык индерү өстендә эшләй. Зефир фән өлкәһендәге һуңгы казаныштарның бере. Бүген иң беренче сорау тора качество продукции. Бигрәк тә без бит инде күмәк кешене ошатабыз безнең продукциялар белән предприятиеларда. Шушы продукция безнең күп безопасность таләпләргә җавап бирергә тиешләрендә. Магистрант Анна Мишунина тапы сифаты хәвефсезлек кебек азык-түлек талаптарыннан сыгып, зефир әзерләү ысулын уйлап тапканда инде. Тәү карашка еңел күренһә лә, бүгенге һөҗүмтәләргә ирешү ябай булманы ди ул. Самое трудное, конечно, уже позади, потому что уже и работа практически. Авырлыктар артта калды дип әйтә алам. Чөнки эшләр бүген тәвәлләнде. Ошо тема буенча дипломда якланым. Зефирды тиешенчә җитештерә алмаганда, ни өчен мин бу эшкә тотындым дип ваз кискән сактар да булды. Хәзер карашым үзгәрде, миңа охшай. Әлбәттә, продукцияны уйлап табу бер булһа, уны предприятие тәкъдим итү икенче мәсьәлә булып кала. Зефирды гына мисалга алганда, ул төрле тәҗрибәләрдә, лаборатор тикшерүләрдә уңышлы үткән, хатта ул республика кимәлендә дә югары баһаланган. Киләчәктә фән эшмәкәрләре зефирды патентлап предприятиегә тәкъдим итү карала. Азат Галиуллин, Артур Ялаев, Яңалыктар, Өфе.